Һәммәгезне дә шушы матур биналар белән, яхшы эшләр белән котлыйбыз. Игелекле булсын, рәхәтен күрергә насыйп булсын. Балалар шатлансын, үзегез шатланыгыз. Хәерле сәгатьтә булсын барсы да. Очень приятно, что в рамках программы газификации Российской Федерации есть возможность подключить к природному газу и вновь построенный многофункциональный комплекс в вашем населенном пункте. Важно, что здесь люди будут, дети заниматься спортом, здесь будет место и культуре, и настольному теннису, бильярду, библиотека. Мы посмотрели, это прекрасный очаг культуры, спорта и образования в республике. Сегодня у нас действительно большой праздник. Введен в эксплуатацию прекрасный дом культуры. Я уверен, что в этом храме всегда будет тепло и уютно, потому что люди, проживающие на этой земле, они очень добрые, душевные, а мы со своей стороны гарантируем, что в этом доме всегда будет тепло физически. Сегодня у нас еще одно большое событие. Мы вводим в эксплуатацию большой газопровод, перемычку между газораспределительной станцией Шамардан и газораспределительной станцией Измя. Это позволит дополнительно подключить потенциальных наших потребителей, газифицировать еще больше населенных пунктов и, соответственно, повысить качество жизни наших людей. Безнең инде элеккеге бинабыз 1993 елда эшләнеп, 33 ел халыкка шушы җирлеккә хезмәт итте. Э, дөрес инде э, тузган иде бинабыз. Һәм менә шушы яңа бинага күчкәч, э, безнең бөтен мөмкинлекләребез артты. Авылда яшьләр бар, авылыбыз яши, яңа йортлар төзелә. Һәм менә шушы мәдәният учагы безгә бик кирәк иде. Күргәнегезчә, инде монда безнең э, китапханә дә урнашты, спорт зал бар, бөтен мөмкинлекләре булган. Һәм инде бильярд бүлмәсе, музей бүлмәбез, э, теннис бүлмәсе. Э, һәм инде безнең менә э, марионеткалар театры эшләп килә бит инде. Э, шушы марионеткалар театры да безнең бинада эшен башлап җибәрде. Бик зур рәхмәт җитәкчеләребезгә. Безнең менә шушы Олы Нырты авыл җирлегенә генә түгел, гомумән районыбызга хезмәт итәрлек шушындый зур матур бина белән безне тәэмин иткәннәр өчен без үз чиратыбызда тырышып эшләрбез инде һәм мәдәният йорты беркайчан да халыктан бушамас дигән өметтә калабыз. Минем бу туган авылым, мин шушында якында гына туган йортым. Без бәләкәй чакны үскәндә монда кып-коры басу ие. Монда бер нәрсә дә юк ие, без шушыннан э, десантка бара торган идек. Һәм инде менә ничә еллар үткәч, хәзер шушындый зур матур бина барлыкка килде. Без бик шатбыз. Э, бик зур рәхмәт әйтәсе килә менә шушы төзелешкә өлешен керткән барлык кешеләргә дә. Бүгенге көн Урта Нырты авылы җирлегендә яшәүчеләр өчен бик истәлекле дата булып язылып калыр минемчә. Бик көтелгән объект ачыла бүген. Шундый зур бәйрәм шикелле. Менә монда ниндидер бер сабан туе башланыр алдыннан булган мохит шундый, менә күңелгә шундый э, хисләр килә. Һәм инде авыл халкы билгеле бик матур ял булыр бу, э, ял итү урыны булыр һәм һәрвакыт гөрләп торыр дип ышанып калабыз.